Дуслар, райондашлар, өлкәдәшләр һәм гомумән Россия территориясендә таралган минем яраткан милләттәшләр. Миннән сиңа сәлам тапшыруының бүген юбилейлы 20-нче чыгышы. Студияда мин Галия Гимаддинова. Алдагы тапшыруларыбызны караган булсагыз, Ульяновск өлкәсендә 19 февральгә кадәр бар уку йортларында да карантин игълан ителде дигәнне ишеткәнсездер. ОРВИ һәм грипп белән чирләүчеләрнең саны эпидемиологик бусага чиген кимемәү сәбәпле әлеге карантинны 27 февральгә кадәр озайттылар. Артык киңәшләр бирүе уңай булмаса да, сакланыгыз дигән үтенеч белән мөрәҗәгать итәбез. Соңгы көннәрдә гриппның тагы да авыррак үткәрелә торган формасы табылган. Аеруча бу төре балаларга юк диләр. Шундыктан мөмкинлеге булган ата-аналар балалар бакчасына йөртүдән тыелып торсыннар иде. Тапшыруыбызны инде хәзер өлкә күләмендә генә түгел, чит илдә яшәгән милләттәшләребез дә карый башлады. Сезнең җылы комментарийларыгыз һәм рәхмәт сүзләрегез күңелгә дәрт өсти, һәм инде әлбәттә алга таба да эшләргә этәргеч бирә. Рәхмәт, дуслар. Хәзер котлауларга күчәбез. Бүген 22 февраль көнне үзенең олы 70 яшьлек юбилеен райондашыбыз, Яңа Земница авылында гомер кичерүче Сәгадәт Исмаил кызы Джаббарова каршы ала. Шул уңайдан аңа бала оныклары, якыннары бәйрәм иртәсе бүләк итәргә булганнар. Беренче котлау хатын аңа үз янында яшәүче сөекле кызы Римма Закарьевна, Ульяновск шәһәреннән оныклары Гүзәл, Илгиз, тормыш иптәше Алсу юллыйлар. Мамык булып, аппак җиргә карлар ява. Әнкәебез бүген туган көнен каршы ала. Артта инде бик күп узган юллар кала, тик туктамый гомер, барыбер алга бара. Кадерле әнием, яраткан әбекәебез, бүген синең юбилееңа дип төрле татлы һәм җылы сүзләр эзләргә тырыштык. Бит артыннан бит кагазьләр язып сыздык, быздык. Аларның берсендә дә кирәкле һәм сиңа әйтергә тиешле сүзләр бик аз шикелле тоелды. Әнкәем, үзем дә инде олыгаеп җиттем. Улым Илгизне дә өйләндереп өлгердем. Тик мин һаман синең җылы канатың астыннан чыкмыйча сабый булып яшим. Күп күрсәтте язмыш безгә. Янәшәмдә син булмасаң, бу авырлыкларны җиңеп тә чыга алмаган булыр идем бәлки. Тик Аллага шөкер, яннарымда һәр чак син идең. Газизым минем, йөрәгем түрендә иң зур урынны алган әнкәем. Рәхмәт әйтәм юбилеең көнендә барысы өчен дә. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе ул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, бәхет тулы балачак. Әниемнең кадерләрен яшимен мин нык белеп. Язсын иде бәгъркәем, узак яшәргә көлеп. Әбекәебез, алтыныбыз безнеке. Оныклар барысы да якын диләр. Тик без Илгиз белән синең янәшәдә үскәннәр. Мәктәптән тәмле ашлар белән көтеп, әнкәй белән бер рәттән йокы күрмичә, көннәр буе тәрәзә төбеннән китмичә, кайгыртып безнең хакта яшәдең. Бүген дә син көненә бер тапкыр булса да шалтыратмый калмыйсың. Әбекәйнең җылы кулларында җыерчыклар инде күренә. Оныклары бүген аңа карап, гүзәл бәйрәменә сөенә. Тормышыңа синең сокланырлык, үрнәк алып синнән яшибез. Әле ярый янда әбекәем, әле ярый син бар без дибез. Хөрмәтле Сәгадәт Исмаиловна, кызыгыз Римма, оныкларыгыз Гүзәл, Илгиз, тормыш иптәше Алсу, сезнең бүгенге иртәгезне бизәп, матур җыр яңгыратырга үтенәләр. Без сорауларын үтәп, сезне аны тыңларга чакырабыз. Кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең.
яшә, әни, дұға итеп теләк телим мин. Сау сәләмәт булып яшә, әни, дұға итеп теләк телим мин. Әни, қадірлім сен минем, бүләк итәм сиңа жырымны. Әни, қадірлім сен минем, бүләк итәм сиңа жырымны. Күзләреңдә яқты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, қадірлім син минем, бүләк итәм сиңа жырымны. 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 Бүләк итәм сиңа жырымны. Чираттагы котлау хатын Ульяновск шәһәреннән алдык. Сәгадәт Исмаил кызы Джаббарованы, улы Ринат, килене Фәридә, оныклары Динара, тормыш иптәше Илмаз, Айдар, оныкчалары Амира һәм Алиюшка, Яңа Зимница һәм Ульяновск шәһәреннән кода-кодагыйлары котлыйлар. Әнкәй, котлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсем килә. Без сеңелем Рима белән бәхетле балачак күрдек. Өз башыбыз тулы, тагыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбыз, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Икебез дә без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Синнән читтә яшәсәк тә, без гел яныгызга кайтырга ашкынып торабыз. Бүген дә бар эшләребезне калдырып, синең бәйрәмеңә җитештек. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма, әбекәй. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Мамык шәлен әнкәй иңнәренә салып чыккан юлыга карарга. Киләме дип балакайын көтә. Бир сабырлык Ходай анарга. Без киләбез әнкәй бәйрәмеңә. Шатланышып, бергә җыелып, искә алып, бергә үткәннәрне шәйләр табынында утырып. Барысы бар, тормышың да тулы, исәнлеген генә өстәлсен. Озак еллар әнкәйебез безне киләләр дип әле көтәлсен. Әбекәем, бәхетләрең артсын, безгә карап шатлан сөенеп. Яшә бала оныкларың әйткән олы рәхмәтләргә күмелеп. Кадерле кодагыебыз, 70 яшьлек юбилей олы диләр. Тик без сиңа тагын да олырак юбилейлар каршы алырга телибез. Бәхетләреңне Ходай күпсенмәсен. Шушылай аралашып, озын-озак яшик. Кодагыйга 70 тула. Бусын бәйрәм түгелме? Бәйрәмнең дә шын бәйрәме.
күтәрә ул күңелне. Бәхетле бул газизыбыз, иманлы картлык килсен. Ни теләгән, ни сораган, барысын Ходай бирсен. Хөрмәтле Сәгадәт Исмаиловна, бу матур теләкләргә без дә рәхәтләнеп кушылабыз. Юбилеегыз котлы булсын, ә чираттагы җырыбыз сезгә сәлам булып яңгырый. Isen sağ yere değilsin, uyumda da küngelde de yaşa bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Ayşangmın ayı bolası, görüp şol şeşlerini. Min dilim senin her vakit, yılmayıp yaşayan yine. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzan matur şeşek beyleme. Min yaradan sine eni kutlu bulsun beyreme. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Doğan günün belen eni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Uzun bulsun ömrü. Алдагы котлау хаты шулай ук Сәгадәт Исмаил кызы Джаббаровага юллана. Бу хатны яңа зимнин сагылыннан бер туган абыйлары Рафик Исмаилович, тормыш иптәше Румия Кәбировна, Мәнир Исмаилович һәм Расимә Усмановна Насыровлар гаиләләре белән юллыйлар. Яраткан сеңелебез, сөекле апабыз. Бер әти-әнидән туып, ишле гаиләдә үссәк тә, хәзер бары бу дөньяда өчәү генә калдык. Гомер дигәннәре бик кыска ул. Шуңа күрә аның кадерләрен белеп, һәр бирелгән көннең зур бүләк шикелле кабул итеп яшәргә тырыш. Сәгадәтебез безнең чын мәгънәсендә бәхет эләшер өчен туган кардәшебез. Аның ярдәме барыбызга да санап бетергесез. Кирәк чакта туры сүзе белән дә, үгет насихат белән дә ярдәм итә ала. Шатлыкта да,
Кайгыда да сәгадәтебез беренче җитә. Якыныбыз безнең. Бар кылган гамәлләрең сиңа меңләтә савап белән кире кайтсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сәгадәт дип исемен биргән әтиәниләр. Бәхетле дигән мәгънәсен бик күпләре белмиләр. Булгандыр ул бәхете дә, кайгылар да килгәндер. Тик юбилей хөрмәтенә хәтердән сөртелгәндер. Алда сине якыныбыз тыныч картлыгын көтсен. Исәнлектә һәм саулыкта синең һәр көнең үтсен. Рәхмәтебез чиксез сиңа, әйтеп булмый бетереп. Бүләк итик чәчкәләрне салкын кышта китереп. Ни ул чәчкә, шиңеп бетәр, җырлар юллык бүләккә. Алар мәңге истә калыр, кереп күргә йөрәккә. Хөрмәтле Сәгадәт Исмаиловна, якыннарыгызның матур теләкләрен шундый ук җылы хисләр белән сугарылган җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Сиңа елмая, тәрәзәңнән каралы. Туган көнең белән котлап, сиңа җыр яздым әле. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Назлы җилләр иркәләсен, бүген сине кадерлем. Саклап кына йөртсеннәр сине фәрештәләрең. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңа җырлар җырлыймын. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңа җырлар җырлыймын. Туган көнең белән котлап, гөлләмәләр бирсеннәр. Теләкләрнең иң изгесен, гөле сиңа теләсеннәр. Күкләрдән йолдыз сорадым, сибәргә юлларыңа. Кояш нурын аяктысын, куштым мин җырларыма. Күкләрдән йолдыз сорадым, сибәргә юлларыңа. Кояш нурын аяктысын, куштым мин җырларыма. Сүзләрен алдым былбылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сәгадәт Исмаил кызы Джаббарова чираттагы котлау хатын кабул итә. Иске Кулатка бистәсеннән кода-кодагылары, Мавлютовлар гаиләсе, Марсабы һәм Расима апа. Миләүшә, кызы Венера чын күңелдән юбилей көне белән тәбрик итәләр. Хөрмәтле кодагыебыз, әле күптән түгел генә без сезнең белән туганлаштык. Тик шулай да синең ачык шат йөзле, киң күңелле, бу тормышка дөрес карашлы булуыңны бик тиз төшендек. Бала аныкларыңа дөрес тәрбияли алгансың. Аның өчен чын күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә саулыкка төренеп, бәхет эчендә балаларыңның игелеген күреп озын-озак яшә. Алдагы бәйрәмнәрне дә бергә үткәреп, балаларыбызның бәхетенә куанып яшик. 70 яшьне бик күп диләр. Ялгышалар кодагый. 70-тән соң 80-е дә, 100-ләре дә булгалый. Син ышанма, картлык килде дип кабатлаучыларга. Яшисе дә яшисе бар, алга табасыларга. Аксын гомер су шикелле, без туктатып тормыйбыз. Уфтанмыйча җырлар җырлап,
бәйрәм белән котлыйбыз. Кадерле Сәгадәт Исмаиловна, гомер бәйрәмнәрегез белән котлап, чираттагы җырны сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. TMTV. Yerim uylanır, küpme sular akkan ikendi. Mini yazmış, koyda yırtmadı, tırmış yolların üzü ütsen edip. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Tirlisinden indi sütem. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Tirlisinden indi sütem. Bala şağım kaldı, yaşlık üttü. Bırılıp qarayım, olar indi artta. Yer yüzünde yaşayan her bir can iske düşüredir varsını bu hakta. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Tirlisinden indi sütem. Tuktap tıralımay Ükenimimi ütken yoluma. Yıllar üte, ömürler kıskara. Baldağısı barı Hıday kullanıda. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Tirlisinden indi sütem. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Tirlisinden indi sütem. Ütken yıllar yımgakların Tirlisinden indi sütem. Алыга таба атлыйбыз, дуслар. Экраннар алдында Иске Кулаткада яшәүче гүзәл хатын-кызны Насырова Эльнара Фәридовнаны чакырып алабыз. Бүген 22 февраль көнне аның күркәм бәйрәме, туган көне. Шул уңайдан безнең тапшыру аркылы әнисе Зәйтүнә Хайдаровна, әбисе Рауза Биляловна ихластан котларга булдылар. Алдагы теләкләргә шулай ук Ханбиковлар гаиләсе дә кушылалар.
Бәхетле ананың кызы туа. Мин бу әйтемне гомер барышында 1000 тапкыр кабатлаганмындыр. Мин дә бәхетле аналарның берсе. Аллаһ Тәгалә миңа Илнарымны бүләк итте. Кызыбыз җанны иркәләүче, күңелләрне җылытучы сабый. Ул һәр чак хәл-әхвәлләр белешеп, безгә якыннарына җылы мөнәсәбәт белән карый. Газизыбыз безне, менә инде синең матур туган көнең килеп җитте. Рөхсәт ит безгә сине котларга һәм дөньяның бар изге теләкләрен дә теләргә. Кызым диеп шатланамын, сөеп карыйм күзеңә, ниләр генә бүләк итик туган көндә үзеңә. Тормышыңда барысы да бар, күзләр генә тимәсен. Янәшәңә кайгы хәсрәт бер кайчан да килмәсен. Сөеп сине кабатлыйбыз, күзебез нуры диеп. Яшә безне шатландырып, һәр чак елмаеп, көлеп. Хөрмәтле Илнара Фәритовна, без дә ихластан сезгә саулыкка тулган күркәм гомер телибез. Һәм якыннарыгыз, әниегез Зәйтүнә Хайдаровна, әбиегез Рауза Билаловна һәм Ханбиковлар гаиләсе юллаган әлеге җылы котлауларга кушылып, матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз.
кызы Насырованы матур туган көне белән абысы Илдар, тормыш иптәше Гүзәл дә чын күңелдән тәбрик итәләр. Бу теләкләргә кода-кодагыйлары да шулай ук кушыла. Рәхмәтлемен Ходаема бер туган сеңел барга. Рөхсәт ит газиз кардәшем бәйрәм белән котларга. Сеңелем Эльнара минем тормышта зур терәгем. Безнең серләребез дә уртак. Бер-беребезгә бар сорауларыбызны да, борчу мәшәкатьләребезне дә сөйләп сыйдыра алабыз. Бүген Газизыбызның туган көне. Елда килгән әлеге бәйрәм кешегә тагын бер ел өсти. Шушылай олыгайып, әкренләп гомерләрнең иң матур чакларына җиттек. Дөнья җимертеп, дәртле эшләр башкарып, тормыш куа торган чак. Бу мәлдә сиңа армый талмый, сөенеп һәм сөелеп яшәүләреңне телибез. Бар хыялларың тормышка ашсын кадерлебез. Һәм ниләр генә барып чыкмасын, бел, сиңа ярдәм итә алырлык абыем бар. Авырлыклар килсә әгәр, аптырама, мине чакыр, килеп җитәрмен. Абыем дип дәшүләрең җитә, сагышларны таратып мин китәрмен. Шатлыкларың булса, аптырама, мине чакыр, килеп җитәрмен. Синең өчен бергә сөенешеп, татлы чәйләр эчеп китәрмен. Бүгенгедә җитсә бәйрәмнәрең, аптырама, чакыр син мине. Котлар өчен очып җитәрмен мин, кадерле яраткан сеңелемне. Хөрмәтле Эльнара Фәритовна, абыегыз Илдар, тормыш иптәше Гүзәл һәм кода-кодагыйларыгызның матур теләкләрен әлеге җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, туган көннәрегез котлы булсын. Шағымнан яқланып, абыйлы болып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әтти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз, таңнар аттырганга кадәр утырып сөйләшерлек. Бик кадерле әниебез, алтын чәчле сеңелебез, гөлләре өебезнең. Гомерләре озын булсын, әти-әниле, абыйлы, бәхетле гаиләбезнең. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, тоянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абый сеңеле булып. Тормыш урамнарында,
Кышның бураннарында таянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абый сеңеле булып. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абый сеңеле булып, абый сеңеле булып. Менә шулай әкрен генә тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин сезнең белән хушлашам. Киләсе очрашларга кадәр.